Исәнмесез, Мәйдан каналын караучы хөрмәтле тамашачылар. Сез лаеклы хит тапшыруын карыйсыз һәм бүген аны мин, Арслан алып барам. Бүгенге чыгарылышта сезне берсеннән-берсе кызыклы яңалыклар һәм кунакларыбыз белән әңгәмәләр көтә. Исегезгә төшерәм, яраткан җырыгызга тавыш бирү өчен 55 44 кыска номерына смс хәбәрен юллагыз. Тулырак мәгълүмат Майдан ТВ сайтында. Рәфис Калимуллин репертуарындагы Оныттым инде күптән җырын туйларда җырларга теләми икән. Бу җырны ике гашыйк кавышкан көне җырлау дөрес түгел дип мәҗлескә барсам да, киресенчә, шушы җырны җырлавымны сорыйлар. Әле миңа кушылып та җырлыйлар, диде Рәфис. Авылымның суы тәмле, Кемнәр генә чыкмаган. Кирәк икән кыр батыры, Көрәшкән мәйданы тоткан. Яшьлегем урамнарыннан Кайтып киләм йөгереп, Үрмәгелләргә төренеп, Әнкәй көтә сөенеп. Яшьлегем урамнарыннан Кайтып киләм йөгереп, Үрмәгелләргә төренеп, Әнкәй көтә сөенеп. Һәр авылның үземе ките, Туган җир, туган төбәк. Әткәй, әнкәй, рәхмәт сезгә, Булдыгыз безгә терәк. Яшьлегем урамнарыннан Кайтып киләм йөгереп, Үрмәгелләргә төренеп, Әнкәй көтә сөенеп. Яшьлегем урамнарыннан Кайтып киләм йөгереп, Үрмәгелләргә төренеп, Әнкәй көтә сөенеп. Капка төбем ишек алдым, Су буйларым талы тирәк. Әткәй киңәш бирсәң иде, Әнкәем назың кирәк. Яшьлегем урамнарыннан Кайтып киләм йөгереп, Газиз балам кайттыңмы дип, Әнкәй чыккан йөгереп. Яшьлегем урамнарыннан Кайтып киләм йөгереп, Газиз балам кайттыңмы дип, Әнкәй чыккан йөгереп. Газиз балам кайттыңмы дип, Әнкәй чыккан йөгереп. Hey! Татьяна Ефремова бала чагында бер җыр бәйгесендә катнашкан. Бәйгедә катнашучы балалар арасында иң кечкенәсе булган һәм үзен кызганып елаган. Елый-елый җырлаганым истә калды, дип елмаеп сөйләде безгә Татьяна. Да. Әйе. Ага. Ага. Аңладым. Сау булыгыз. Так. Зур җыен булырга тора. Казаннан җырчы чакырабыз, ә биючеләрне районнан. Мин җырламыйммыни? Ә сиңа баянда кем уйный гитарада? Бар, чәй әзерлә. Эх, армиядән кайткач, җырчылар белән киткән булсам, гитарада да уйнап йөргән булыр идем инде. Ватылды мәллә? Гомер үтә инде, шушы ватык тракторны кирәк. Эх, ә мин гитарист эзлим. Әйдә, уйнап күрсәт. Җырла, җырла дисез сез, мин җырлаймын. Берне генә түгел, әллә икене. Ай-ай, тихо гуляй, мой милай. Тагы да бергә җөрсәң иде шушылай. Тагы да бергә җөрсәң иде шушылай. Җырламас идем әле мин ай көне, Җырла дип әйтүегез сөйкемле. Ай-ай, тихо гуляй, мой милай, Тагы да бергә җөрсәң иде шушылай, Тагы да бергә җөрсәң иде шушылай. Җырлап тайла, җырлап ла, без бараек. Килешерләр микән лә көебез? Ай-ай, тихо гуляй, мой милай. Тагы да бергә җөрсәң иде шушылай. Тагы да бергә җөрсәң иде шушылай. Ай-ай, тихо гуляй, мой милай. Тагы да бергә җөрсәң иде шушылай. Килешерләр булсалар, ай көебез, Җанан шушылай без бергә җөрербез. Ай-ай, тихо гуляй, мой милай, Тагы да бергә җөрсәң иде шушылай, Тагы да бергә җөрсәң иде шушылай, Тагы да бергә җөрсәң иде шушылай. Да. Дуслар, бу айда лаеклы хитта минем башкаруда Ярат йөрәк җыры да катнаша. Бу җырым өчен тавыш биргән һәм бирәчәк һәркемгә зур рәхмәтемне белдерәм. Һәр йөрәк яратып, яратылып яшәсен дигән теләктә җырга күчәбез. Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк. Яратусыз ничек яшәргә? Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк. Юллар дәшә йөрәк сәфәргә. Яратырга кирәк, яратусыз ничек яшәргә? Ярат, ярат, йөрәк, яратырга кирәк, юллар дәшә ерак сәфәргә. Ярат йөрәк мөлдерәмә тулып, Җыр сарылсын нәфис кылларга. Көйгә салыйм яшьлек елларымны, Күкрәгемдә сагыш моң барда. Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк, Яратусыз ничек яшәргә? Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк, Юллар дәшә ерак сәфәргә. Туйганчы бер күкрәп тетрәп калыйм, Күкрәүләрдән йөрәк курыкма. Якты-якты уй хисләрем ага, Актарылып явар болытта. Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк, Яратусыз ничек яшәргә? Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк, Юллар дәшә ерак сәфәргә. Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк, Яратусыз ничек яшәргә? Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк, Юллар дәшә ерак сәфәргә. Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк, Яратусыз ничек яшәргә? Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк, Юллар дәшә ерак сәфәргә. Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк, Яратусыз ничек яшәргә? Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк, Юллар дәшә ерак сәфәргә. Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк, Юллар дәшә ерак сәфәргә. Мәскәү каласында яшәүче Ренат Каюмовның сәхнәдә җырлаган вакытта еш кына күзе яшьләнә икән. Тамашачы мине күңеле тулып елый дип уйлыйдыр инде. Чынлыкта күзем сәхнәдәге төрле уттан чагыла, диде Ренат Каюмов. Язлардан өйрәндем яңадан туарга, Кояштай балкырга, болытлар куарга. Эреттем ниһаять күңелнең бозларын, Беләм бит ничек тә гомернең узганын. Язларым назыннан кинәттән үзгәрдем, Язларым өйрәтте, язлардан өйрәндем, Язларым өйрәтте яшәргә, янарга. Рәхмәтле йөрәгем быелгы язларга. Язларым назыннан кинәттән үзгәрдем, Язларым өйрәтте, язлардан өйрәндем, Язларым өйрәтте яшәргә, янарга. Рәхмәтле йөрәгем быелгы язларга. Тормышның ямь тәме Матурга өйрәндем, гүзәллек күрделәр минем дә күзләрем. Йолдызлы күгеннән йолдызлар җыйганда, күңелем ычкынды иң ерак хыялга. Язларым назыннан кинәттән үзгәрдем, язларым өйрәтте, язлардан өйрәндем, язларым өйрәтте яшәргә, янарга. Рәхмәтле йөрәгем быелгы язларга. Язлардан өйрәндем сагышны юарга, кошлары өйрәтте иң назлы җырларга. Искәртте яздым соң җәйләрнең киләсен, яз үзе могҗиза, яз гына димә син. Язларым назыннан кинәттән үзгәрдем, язларым өйрәтте, язлардан өйрәндем, язларым өйрәтте яшәргә, янарга. Рәхмәтле йөрәгем быелгы язларга. Язларым назыннан кинәттән үзгәрдем, язларым өйрәтте, язлардан өйрәндем, язларым өйрәтте яшәргә, янарга. Рәхмәтле йөрәгем быелгы язларга. Рәхмәтле йөрәгем быелгы язларга. Әти дә, әни дә сәнгать кешеләре. Шуңа күрә җырчы булачагым баштан ук билгеле иде, ди Алина Әхмәтшина. Әни бигрәк матур җырлый. Әтием баянда уйнап җырлар яза иде. Тәүге тапкыр зур сәхнәдә 5 яшемдә Сара Садыкова концертлар залында чыгыш ясадым, диде Алина. Кызлар да чыкмаганы чыкмый. Кара, Алинаның түтәе басып тора. Ә хәзер хәлләрен белеп килмә әле, яме. Исәнме, әбәй, нишләп торасың? Әйбәт кенә әле, улым. Алинәне көтеп тора идем. Алинә кайтамыни? Алинә кайта, Алинә. Ой, рәхмәт, әби, рәхмәт бик зур, яме, сау бул. Илнар, кил әле монда. Слушай, давай кызык итәбез. Әйдә теге бала чактагы кебек аны карга әзрәк батырып алабыз, ә? Җыелган көнебездә елмаю йөзебездә Әти-әни утырасыз ямь биреп түребездә Рәхмәт әти-әни дибез туган җанлы итеп безне үстергәннәрегезгә Әйе шул, шулай шул, үстергәннәрегезгә Әйе шул, шулай шул, үстергәннәрегезгә Кыенда чыдамнарбыз, кайгыда сыналганбыз. Һәрберебез туган өчен үләрлек туганнарбыз. Апа, сеңел, эне, абый, берсеннән берсе шәп җаный. Кая куйсаң да ярай. Менә шулай. Әйе шул, шулай шул, кая куйсаң да ярай. Әйе шул, шулай шул, кая куйсаң да ярай. Әйе шул, эх, шулай шул, кая куйсаң да ярай. Чит-ят гаилә балалары кушылышып киткәнбез, кушылышып киткәнбез дә туганлашып беткәнбез. Җизни, җиңги, килен, кияү бергә гомер үтә үтә туганлашып беткәнбез. Әйе шул, шулай шул, туганлашып беткәнбез. Әйе шул. кемнәрдәй. Күрше керә, дус иш күрә, дус дошман араларында булыйк әллә кемнәрдәй. Әйе шул, шулай шул, булыйк әллә кемнәрдәй. Әйе шул, эх, шулай шул, булыйк әллә кемнәрдәй. Әйе шул, шулай шул, кая минем галошым. Әйдә кызым серләшик, тәмле булсын бәлешем. Булыйк әллә кемнәрдәй, булыйк әллә кемнәрдәй. Алсу Фазлыева Әгәр сине очратмасам җырын Азат белән түгел, ә башка кеше белән башкарган. Әмма борчылырга ашыкмагыз, дуслар. Алсу репетиция вакытында җырының көй авторы Илдар Әхмәдуллин белән видео төшергән. Илдар белән 10 ел бер уку йортында укыдык. Әле дә бергә эшлибез, дип аңлатты Алсу Фазлыева. Өебездә нәни кояш, илаһи бер затлы нур. Елауларың, гөрләүләрең, мәхәббәттән торган җыр. Көтеп алган шатлыгыбыз абыйларына сеңел. Үзеңә тартып торасың, гел синең янда күңел. Әнисенең кызы ул, Әнисенең кызы ул. Үчтеки балам, үчтеки, тик бәхетле генә бул. Әтисенең кызы ул, әнисенең кызы ул. Үчтеки балам, үчтеки, тик бәхетле генә бул. Абау инде бу кадәрле, тәмле булырсың икән. Тансыгыбыз, тәтиебез, ул минем кызым икән. Өебездә нәни кояш, илаһи бер затлы нур. Елауларың, гөрләүләрең, мәхәббәттән торган җыр. Әнисенең кызы ул, Әнисенең кызы ул. Үчтеки балам, үчтеки, тик бәхетле генә бул. Әтисенең кызы ул, әнисенең кызы ул. Үчтеки балам, үчтеки, тик бәхетле генә бул. Әтисенең кызы ул, ул, ул. Әнисенең кызы ул, ул, ул. Үчтеки балам, үчтеки, тик бәхетле генә бул. Әтисенең кызы ул, әнисенең кызы ул. Үчтеки балам, үчтеки, тик бәхетле генә бул. Үчтеки балам, үчтеки, тик бәхетле генә бул. Нью-Йорк Нью-Йоркта яшәүче Юлия Гарифуллинадан продюсерың бармы дип сорадык. Юлия исә, продюсерым юк, җырларны үзем язам, әйрем клиплар төшерә. Бу безнең гаилә эше. Үзебез эшлибез, безгә шулай уңайлы, диде җырчы. Хушлаштың да китеп бардың, Аерылышу авыр бит. Күзләреңнең моңын йөрәгемә салыйм, Тукта, дустым, сабыр ит. Күзләреңнең моңын йөрәгемә салыйм, Тукта, дустым, сабыр ит. Гомер буе ярсы йөрәк, Сине сагынып сулкылдар. Иделләрдә дулкын чуашыкма, дустым, Күңелемдә дулкыннар. Иделләрдә дулкын чуашыкма, дустым, Күңелемдә ул дулкыннар. Сайрар кошлар синсез нишләр? Ничек кар бу сулар? Урман ничек шаулар? Ишелмәсме таулар? Икебез дә моңсулар. Урман ничек шаулар? Ишелмәсме таулар? Икебез дә моңсулар. Хушлаштың да китеп бардың, Аерылышу авыр бит. Күзләреңнең моңын йөрәгемә салыйм, Тукта, дустым, сабыр ит. Күзләреңнең моңын йөрәгемә салыйм, Тукта, дустым, сабыр ит. Хит-парадны Диана Ишниязованың Бисмиллалы догалар җыры дәвам итә. Бу җыр минем турында. Сүзләрнең авторы якын дустым Гөлнара Рәшитова бөтен уй кичерешләремне шушы җырга салды. Без гаиләдә өч бертуган кыз. Һәр эшебезне әнинең хәер-фатихасы белән башкарабыз. Әни укыган догалар һәрчак кабул була, диде Диана. Шомлы уйлар басканда, Тынычлыклар качканда, Укып җибәр догаңны, Коткар, әнкәй, балаңны, Бисмилла дип башласаң, Яктыра бөтен дөньям, Тылсымнан көчле алар, Бисмиллалы догалар, Бисмиллалы догалар. Коръәннең сүрәләре, Аятел-Көрсиләре, Җанга, тәнгә дәвалар. Бисмиллалы догалар, Бисмилла дип башласаң, Яктыра бөтен дөньям, Тылсымнан көчле алар, Бисмиллалы догалар, Бисмиллалы догалар. Алсам мин фатихаңны, Калсаң укып догаңны, Юлларым һәр чак уңа. Мең рәхмәт, әнкәй, сиңа, Бисмилла дип башласаң, Яктыра бөтен дөньям, Тылсымнан көчле алар, Бисмиллалы догалар, Бисмиллалы догалар, Бисмилла дип башласаң, Яктыра бөтен дөньям, Тылсымнан көчле алар, Бисмиллалы догалар, Бисмиллалы догалар. Лаеклы хитта кунакта Азнакай егете Алмаз Закиров. Сәлам, Алмаз! Кәефләр ничек? Исәнмесез, Аллага шөкер, әйбәт, кәефләр бер дигән. Бик яхшы. Нинди яңалыклар белән безгә килдең бүген? Яңалыклар дип эш күп, сразу әйтеп китәсе килә. Казанда да күп, Алмаз. Әйе, менә эшлибез, көндә мероприятиеләр эшлибез инде, халык белән эшлибез. Әле күптән түгел менә әрмәннәрнең Трендес дигән бәйрәмен үткәрдек әле. Менә безнең Азнакайда икенче тапкыр үтә. Бик шәп. Менә шундый яңалыклар, яңалыкка кертсәк була моны. Әйе. Ә менә кичә Женщина года да катнашып, безнең инде конкурсант хатыныбыз җиңеп чыкты. Әфәрин, котлыйбыз. Рәхмәт. Авыл җирендә яшәүче халык концертларга йөриме, Алмаз? Сөйләп бир әле. Авыл җирендә йөриләр, концертны яраталар. Хәзер теге шәһәрдәге кебек инде сайланып кына киләләр. Артистлар да күп бит. Әйе, Шуңа урысча әйтмешли выбор күп. Болай-болай йөриләр. Алмаз, сөйлә әле, менә Казан тамашачысы белән авыл тамашачысы ничектер аерылып торамы? Миңа калса, бүгенге көндә теге авыл тамашачысы, Казан тамашачысы дип аерып булмый. Ул элек тә бик аерылмагандыр да инде. Менә хәзер һәрбер тамашачыга үзенең тормышына якынрак программа булса, шул тамашачыга кызыктыр дип уйлыйм. Аңлашылды. Репертуарыңда инде менә Казанда чыгыш ясаганда, авылда син бер үк җырларны җырлыйсың. Әйе. Бер үк җырларны җырлыйм һәм барыбер дә әз генә аерма белән генә инде концертның кызыклы өлешләрен, сөйләшүләрен дәвам итәбез шунда. Аңлашылды. Шуның белән бәйлибез. Ә менә репертуарыңда ниндидер темалар әле ачылмаган темалар бармы? Нинди темаларга җырларга теләр идең? Репертуарымда нигәдер әле минем әнкәй турында җыр юк, әти турында. Менә шул темага җырлар яздырасым килә. Яздырасың килә. Э, сиңа уңышлар, әлбәттә, яхшы темалар, әни, әти турында ул һәрвакытта кирәк э, җырлар бит инде, әйме? Алмаз, иң яраткан җырыңнан берәр өзек җырлап кит әле тамашачыларыбыз өчен. Кушымтасын гына җырлап китәм. Иң яраткан җыр Җырлармын синең өчен көннәрен, төннәрен. Минем дөньям синең өчен, күр әле гөлләрен, гөлләрен. Афәрин, Алмаз! Әңгәмә өчен бик зур рәхмәт, Алмаз, сиңа. Уңышлар телибез. Чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Ә инде тамашачыларга әйтәсе килә, Мәйдан каналында очрашуга кадәр. Тама тама тамчы җиргә кадәр юлы Тамчы тамчы юлы бигрәк матур моңлы Тамчы кебек булып яшисе лә иде Тамчыга әйләнеп агасы ла иде Тама тама тамчы җиргә кадәр юлы Тамчы тамчы юлы бигрәк матур моңлы Тамчы кебек булып яшисе лә иде Тамчыга әйләнеп агасы ла иде Тамчыдан башлана Хәтта диңгезләре дә Тамчыдан башлана Яшьлек күңелләре дә Тама тама тамчы җиргә кадәр юлы Тамчы тамчы юлы бигрәк матур моңлы Тамчы кебек булып яшисе лә иде Тамчыга әйләнеп агасы ла иде Тама тама тамчы җиргә кадәр юлы Тамчы тамчы юлы бигрәк матур моңлы Тамчы кебек булып яшисе лә иде Тамчыга әйләнеп агасы ла иде Күз ачып йомганда Тамчы күздән югала Зур ерак суларга Ул юллар ала Тама тама тамчы җиргә кадәр юлы Тамчы тамчы юлы бигрәк матур моңлы Тамчы кебек булып яшисе лә иде Тамчыга әйләнеп агасы ла иде Тама тама тамчы җиргә кадәр юлы Тамчы тамчы юлы бигрәк матур моңлы Тамчы кебек булып яшисе лә иде Тамчыга әйләнеп агасы ла иде Җырлыйбыз бит әле җыры Рушания Мөшәрәпованың иң яраткан җырларының берсе. Җыр тирән мәгънәгә ия. Чынлап та, бәхет өчен күп кирәкми. Иң мөһиме сәламәтлек булсын. Кәеф төшкән чакларда Аллаһка шөкер үзем дә, гаиләм дә исән-сау дип еш кабатлыйм, диде Рушания. Яшендә яшьнәргә, тик шатлык чәчәргә. Яшендә яшьнәргә, тик шатлык чәчәргә. Тик шатлык чәчәргә. Уфалым димәле, уфтан бирмәле. Сандугачлар булып сайрыйбыз бит әле. Исәнбез бит әле, яшибез бит әле. Иң моңлы җырларны җырлыйбыз бит әле. Җылы сүзләр дәшик, очрашкан чакларда елмаеп күрешик, бик авыр чакта да елмаеп күрешик, бик авыр чакта да, бик авыр чакта да. Уф, алым димәле, уфтан бирмәле, сандугачлар булып сайрыйбыз бит әле. Исәнбез бит әле, яшибез бит әле, иң моңлы җырларны җырлыйбыз бит әле. Уф, алым димәле, уфтан бирмәле, сандугачлар булып сайрыйбыз бит әле. Исәнбез бит әле, яшибез бит әле, иң моңлы җырларны җырлыйбыз бит әле. Былбыл бул таңнарда, гөлләр бул язларда, җырлашып кайтыйк бер иң гүзәл чакларга, җырлашып кайтыйк бер иң гүзәл чакларга, иң гүзәл чакларга. Уфалым димәле, уфтан бирмәле, сандугачлар булып сайрыйбыз бит әле. Исәнбез бит әле, яшибез бит әле, иң моңлы җырларны җырлыйбыз бит әле. Уфалым димәле, уфтан бирмәле, сандугачлар булып сайрыйбыз бит әле. Исәнбез бит әле, яшибез бит әле, иң моңлы җырларны җырлыйбыз бит әле. Иң моңлы җырларны җырлыйбыз бит әле. Тапшыруыбызның махсус кунагы, үзенчәлекле жанрда эшләүче популяр җырчы Илгиз Шәйхразиев. Илгиз, сәлам. Исәнмесез. Хәлләр ничек? Аллага шөкер, Аллага шөкер, рәхәт. Ә, нинди яңалыклар алып килдең бүген безгә? Яңалыклар э, яз җитә бугай. Менә Аллага монда шөкер. Аллага шөкер, әйе, монда килгәндә чыпчыклар сайрап сайрады, хәтта урамнан барырга да күңелле. Дөрес әйтәсең, әйе. Мин дә бүген шулай шундый хисләр э, кичердем. Әйе. Илгиз, менә безгә әйт әле, тамашачыларга артист булырга, артист юлыннан китәргә сине нәрсә этәрде? Мин э, башта шигырьләр яза башладым. Аннан соң минем э, бер таныш кыз э, шул шигырьләргә көйләр яза башлады. Без аны икәүләп җырлый башладык. Без Чаллыда үзебезнең э, үзебезнең комплекста э, шундый локальный йолдызларга әйләндек. Әйе. Һәм э, шуннан ничектер теге э, күнегеп дип әйтимме инде шул шул теге им, безгә булган игътибарга, миңа булган булган игътибарга күнегеп, мин ничектер гитарада уйнап, җырлап, аннан э, бардым музыка мәктәбенә, шулай ничектер конкурслар, китте-китте. Бу минем нидер бер зур-зур хыялым түгел иде. Бу зур хыялым минем булды. Бу мәктәпне бетергән бетергәндә генә кая барыйм? Теге укуым да бик әллә нәрсә түгел бугай, кая барыйм дип уйлап утырганда, әй, җырлый башлыйм дидем дә киттем җырларга, килдем Казанга. Бу үзеннән үзе чыккан әйбер инде, әйме? Менә э, күңел теләгәч, шундый югарылыкларга күтәрелдең. Әйе, әйе, әйе. Афәрин. Ә, Илгиз, менә әйт әле, хәзерге вакытта нинди проектлар өстендә эшлисең? Син бит инде ут кебек ниндидер проектлар, җырлар. Хәзер нинди яңалыклар бар? Нинди проектлар? Хәзер без э, җыябыз үзебезнең э, чыкмаган җырларыбызны. Алар, аларны мин концертларда башкарам, э, чыгышларымда башкарам, ә менә алар ничектер бер э, интернет э, челтәргә чык, чыкмадылар инде. Без шуларны җыеп альбом ясыйбыз. Анда төрле-төрле жанрлар, э, фанк та булачак, анда блюз да булачак, э, бии торган җырлар да булачак, халык җырларын да без э, ничектер үзенчәлекле итеп э, эшлисебез килә. Менә шуның өстендә тизрәк-тизрәк шуны эшләп бетереп, уф дип, өстемнән тау төшкән кебек булсын да һәм кире яңа эшләргә тотынырга исәп. Аңлашылды. Ә андый җырларың күпме синең? Андый җырлар, Аллага шөкер, күп. Тик алар мине шул ук очракта куркыта, чөнки менә бик күп җыр минем студиядә ята. Алар, аларның күбесе инде 90% эшләнгән, әзрәк кенә шунда тарап кына җибәрәсе. Чыгарырга кирәк. Мин аларны үзем тыңлыйм, без аларны үзебез тыңлыйбыз, рәхәтләнәбез, концертларда җырлыйбыз. Ә менә масса күләмгә ничектер әле чыкмаган. Чыкмаган әле. Менә шуның, шуның өстендә эшлибез. Илгиз, менә 6 мартта Пирамидада узган концертта син э, катнашасың. Нинди җыр анда башкарасың? Мин анда башкарам Без икәү дигән җырны. Э, бу 8 мартка багышланган э, концерт. Э, минемчә, хатын-кызга без икәү, без синең белән, мин сине яратам дип әйтсәң, аларның күңелләре йомшарып, күңелләрендә чәчәкләр атыр. Менә шуны өметләнеп, без икәү дигән җырны башкармын. Бик шәп, афәрин, бу җырны ишеткәнем бар, бик ошый миңа да. Рәхмәт. Ә менә әйт әле, мәйдан концертларында элегрәк катнашканың бармы? Бар иде, бар, бар. Ә ул концертлар ничектер аерылып торамы? Һәрбер концерт, әлбәттә, үзенчәлекле, һәрбер концертның үзенең бер төсе бар. Режиссерлар э, җырларны да сайлый һәм ничектер үзенең бер йөзен ясыйсылары килә, әйеме? Э, һәрбер концертның э, оештыручылары дип әйтик инде. Әйе. Мәйдан телеканалында э, үзенчәлекләр бар инде, әлбәттә. Сез яшьләргә дә урын бирәсез, нидер кызыклы альтернатив музыкаларга да урын бирәсез. Шул ук вакытта сез чакырасыз өлкән безнең метрларны чакырасыз, ретро җырларны җырлатасыз. Ничектер, минемчә, Тамашачы күп кырлы эмоцияләргә баеп, ләззәт алып китәдер сезнең концертлардан. Илгиз, ә менә әйт әле, синең буй җитмәгән җырлар бармы? Буй җитмәгән җырлар бардыр инде ул, беләсез, беләсезме? Ул мин кайчандыр университетта укыганда мин классика белән мавыгып киткән идем. Минем укытучым Руслан Даминов, Руслан абый Даминов, ул опера җырчысы, мине укытты. Ул миннән таләп итә иде шундый тавышлар. Кызганычка каршы мин бозылып беттем, эстрадага тәгәрәп төштем. Хәзер микрофонга гына э, ля-ля-ля дип кенә җырлап э, торырга э, туры килә. Тик барыбер минем ул классикага, шундый каты тавышка, зур, иркен җырларга мәхәббәтем зур. Мин кайчакта аларны башкарам, тик аңлыйм, бу профессиональ э, э, профессиональ зур югары ниндидер бер сыйфатларга туры килмидер, әлбәттә. Бәлки, киләчәктә син берәр опера җырын да башкарырсың, әй, әзрәк теге әзерләнеп, э, оперный партия җырлап. Ишетеп буламы Илгиз Шәйхразиев башкаруында опера ниндидер ариясы? Әлбәттә, булыр. Бу минем зур хыялым. Менә шулай серьезный сәхнәдә басып торып, беләсезме, зур, бәлки опера театрында хәтта. Оркестр белән. Оркестр белән. Ул бит инде һәм шуның белән бик матур бит ул операда җырлау. Анда син роль уйныйсың, син чыктың да җырладың да кайтып киттең түгел, ә синең ария өстенә ария, син гел образда булырга тиешсең. Ул үзенә күрә бер матур шундый бер күренеш иҗатның. Илгиз, әйдә әле менә тамашачыларга берәр матур җырыңнан өзек җырлап кит әле. Әйдәгез, минем башкарасы килә э, татар халык җыры Керфекләрең синең нигә кара. Керфекләрең синең нигә кара, күзләреңдә кара булмагач, яшь йөрәккә нигә утлар салдың, ялкынында үзең янмагач. О, яшь йөрәккә нигә утлар салдың, ялкынында үзең янмагач. Ха! Афәрин! Илгиз, зур рәхмәт. Сиңа зур уңышлар телибез. Яңа үрләр сиңа. Рәхмәт бик зур үзегезгә, чакырганыгыз өчен рәхмәт. Ә, тамашачыларны без көтеп калабыз 6 мартта Пирамида концертлар залында Мәйдан концертына. Матур җырлар тыңлап, сезнең белән аралашып, вакытның узганын сизми дә калдык, дуслар. Ә лаеклы хитта кызу көрәш дәвам итә. Инде киләсе атнада февраль ае җиңүчесе билгеле булачак. Шуңа күрә тавышларыгызны кызганмагыз. Ә мин Арслана сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Мәйдан каналы белән бергә булыгыз!